Белгәнмесез, сез милләт яшәешен яктыртып баручы татарлар тапшыруын карыйсыз. Бу атнада студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Үзбәкстанда яшәүче Олпат шәхесебез Рим Гыйниятуллинга 80 яшь. Милләтне сакларга кирәк. Милләтне сакласак, тел югалмый. Кәрим Тинчурин театры 90-нчы юбилей сезонын ачты. Халык белән бергә атлыйбыз, халык белән бергә яшибез. Рәхмәт Кәрим абыйга. Җидепулат шәһәрендә гомер итүче милләттәшебез Ләмига Әтһәм кызы Насырова. Сугышның да жуан уртасында булдым. Җитемчелекне дә күрдем, әшлекне дә күрдем, жалаңашлыкны да күрдем. Берәүне дә рәнҗемәдек. Тапшыруыбызның архивын барлауны дәвам итәбез. Татарлар фондыннан сәхифәсе. Сыер ите, суган һәм шпинат. Кайчандыр Япониядә яшәгән милләттәшләребез бәлешне нәкъ менә шулай әзерли торган булганнар. Үзбәкстанда 300 мең татар гомер итә. Милләттәшләребез бу илне тел якынлыгы, диннең берлеге сәбәпле дә үз итә. Татарлар Үзбәкстанның үсешенә гаять зур өлеш керткән милләт. Бүген сүзебез шушы илдә туып үскән Олпат шәхес Рим Гыйниятуллин турында булыр. Аңа 80 яшь тулды. Bütün dünya boylап милләттәшләребез сибелгән. Билгеле инде кая гына барып чыксак та Олпат шәхесләребезне очратабыз. Хәзер без Үзбәкстан Республикасында, аның баш каласы Ташкентта. Гомумән бу республикада 300 меңнән артык милләттәшебез гомер итә. Һәм аларны әйдәп баручы шәхесләребез дә бар. Ташкент каласында шундый шәхесләребезнең берсе Рим Абдулла улы гомер итә. Аңа бүген 80 яшь. Үзбәкстанда шундый хөрмәтләү йоласы бар. Иртәнге 7-дә иратларны пылау мәҗлесенә чакыралар. Анда мулла сүрәләр укый, теләкләр теләнә. Сәбәбе төрле булырга мөмкин. Бүген исә Рим Абдулла улы Гыйниятуллинга 80 яшь тулу уңаеннан. Но цель сегодняшнего мероприятия не просто мой 80 лет, а для того, чтобы у меня была возможность через вас передать узбекскому народу, узбекской земле огромное спасибо от моих родных, которые в 30-е годы приобрели здесь родину, когда их гоняли по всей СССР. Спасибо вам. Hürmetli din kardeşlerimiz, muhterem Rima aka, bugünkü ertangi meclisке kelgan qadrli do'stlar. Доброе утро, дорогие друзья. Разрешите в самом начале своего выступления передать огромные слова благодарности и поздравления нашего раиса Республики Татарстан Рустама Нургалиулы Миниханова. Рим Абдулла улы Үзбәкстанда туып, үз тормышын сәясәт һәм иҗтимагый эшчәнлек белән бәйләгән. Үзбәкстан хөкүмәтенең вице-премьеры, мелиорация һәм су хуҗалыгы министры булып хезмәт иткән. Бүген ул рәислек иткән Үзбәкстан татарларының иҗтимагый мәдәни агарту үзәге аксакаллар шурасы ике дәүләт арасындагы дуслыкны, татулыкны ныгытуда лаеклы урынын алып тора. Үзбәкстанда халкыбызның телен, динен, мәгърифәтен, мәдәниятен үстерүгә һәм саклап калуга зур өлеш кертеп, үз кыйбласына тугры булып яши ул. Рим Абдуллович ул безгә ни дисәм була, ул безнең бульдозер. Нинди зур проблемалар булса Рим Абдуллович аркылы. Аны хәл итәбез. Ул үзе һаман да яшь, аның хылкы да яшь. Үзе аның ниятләре дә, аның хыяллары да яшь. Ул шундый ярата татар халкын, аеруча инде монда яшәгән безнең диаспорабызны. Үзе бер катлы, ачык йөзле үзе киң күңелле кеше. Ул безнең аксакал. Безгә күп нәрсәләрне өйрәткән кеше. Исәнлек, саулык телибез. Бөтен кылган яхшылыклары кайтсын. Безгә бик күп ярдәм бирә мәдәни үзәккә. Менә әйтегез әле рәхим итеп, менә сезне нәрсә этәрә? Менә шундый үз халкыгызга хезмәт итә. Мен балалыгымнан уйлыйдым. Нигә менә чех бар, немец бар, башка милләтләр бар. Ә нигә безнең татар халкыбызның шул халыкларның арасында безнең урыныбыз юк дип, шулай итеп, икенче нидә мен
7 класста оқығанда оқытушыға бір сұрау бердім. Қайчандыр татары-моңғольский деп мына китапта жазған. Татары-моңғольский игі жоқ. 5-6 ғасырлар өтіп кетті. Қашан біз енді китапта жаза башламыз русский игі деп. Жол оқытушым менің географияда көрсетіп тұрған таяқ білән арқама соғып, қабырғам лапаттыны ярды. Шыннан бері мен өзіме шын дейдім, қашандыр татар халқы аяғына басып, өзінің дәулетіне, өзіне еге болмағанша, біз өзімізіне керекті орнымыз болмайды. Мына шул ғая білән қазіргече яшайым. Мына шул мені түртіп бара, шул мені рухлантыра, меңа шул күш бере. Мен шылай дейм ойлып, қашандыр барабыр келер шул вақыт. Білмеймін, ол нендей болар. Конфедерация болама, не болама. Мен русларға қаршы емесмін. Мен Россияға қаршы емесмін. Мен бүгін қысаплайым, Россия біздің вәтәніміз. Татарларның келешегі шул Россияда, лекен татарларның орны ничектір башқаша боларға керек. Нендей боларға, аны тарих өзі көрсетір. Хатыны Тәнзилә белән алар 2 ул тәрбияләп үстергәннәр. Инде уллары үз урыннарын тапкан, башлы күзле булганнар. Хәзер Римага белән Тәнзилә ханым оныклар бәхетендә татып гөрләп яшиләр. Без алар белән гаилә хуҗасының юбилеенда очрашып сөйләштек. Мы очень счастливы, дожили до, я считаю, очень хорошего возраста, живы-здоровы, внучат увидели, дай Бог и правнуков увидим. Самое главное, наши народы процветают, что государство у нас очень авторитетное в мире, вот, и в этом есть большая доля труда и нашей семьи, и моего мужа в первую очередь. Вы знаете, и вот я и мой братишка Искандер, мы выросли так, что нам никогда в жизни никакие киногерои из кинофильмов не нужны были. Потому что самый лучший пример нашей жизни это был наш папа. Он, я считаю, прекрасный муж, и этим тоже служит примером нам в наших семьях. Мы все его очень любим, внуки без ума от него, радуют его. Ну, мое мнение, что он замечательный человек. Мен яшьләрдән бердән бер нәрсә үтенеп сорыйм. Әзгенә татар тарихын тирәнрәк өйрәнергә кирәк. Без бер андыйгыр бер үзебез аяк астында безнең үстебездән аяк сөртә торган халык түгел. Әгәр шу нәрсәне без балаларда, яшьләребездә әзгенә уятсак, biz 1000 yıllık halk ikenligini onların аңына сіңдірәсек, олар үзләре оларны уктарга да кирәк эмес. Олар барып кирәк булса. Бәхет өчен күп кирәкми. Булганына куанып, якыннарың белән бергә булу. Ә без менә шундый гаиләләрне барлавыбызны дәвам иттерербез. Ләйсәнә Садретдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Үзбәкстан. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры 90-нчы юбилей сезонын ачты. Традиция буенча алар татар театрына нигез салучыларның берсе, күренекле драматург, актер, режиссер Кәрим Тинчуринны искә алды. Ул көнне татар җәмәгатьчелеге туганнар каберенә һәм драматургның бюстына чәчәк тә куйды. 90-нчы юбилей сезонына Тинчурин театры 5 премьера әзерли. Спектакльләр куюдан тышта биредә күп проектлар алып барыла. Сентябрьдә Тинчурин театры базасында баш режиссер Туфан Имаметдинов җитәкчелегендә татар театрларына яшь режиссерлар әзерләү курсларының чираттагысы башланды. Юбилей сезоны ачылышыннан безнең видеоязма. Елга хәтле без Тинчуринның кая күмелгәнен белмәдек. Инде архивтан документларын шул 12 елда алды театр инде юллап, ниһаят рөхсәт ителеп, менә шул 2012 елдан бирле һәр елны сезон ачылганда шушында килеп Кәрим аганың рухына дуа кылып, аны искә алабыз. Күренекле драматург, актер, режиссер, татар театрына нигез салучыларның берсе Кәрим Тинчуринның язмышы фаҗигале була. Аны 1938 елның 15 ноябрендә нахакка гаепләп атып үтерәләр.
Әнә шулай шәхес культы чоры, театр һәм әдәбият өлкәсендә буй җитмәслек биеклеккә күтәрелгән даһи шәхесне юк итә. Монда 30-нчы елларда нахак бәла ягылып үтерелгән кешеләр күмелгән. Ул шул документларын укыганда йөрәк әрни. Кәрим Тинчурин татар халкын илебезгә таныткан һәм бүгенге көндә дә аның бай мирасы, иҗаты халкыбызның рухи ихтыяҗларына җавап бирә торган драматург, режиссер, артист, оештыручы. Ул Казанда гына түгел, сез беләсез, Астраханда да, Оренбургда да татар театрларын оештыруда катнашкан кеше. Әдәбият һәм театр ул бер кошның ике канаты кебек, безнең халыкның да, башка халыкларның да ике канаты. Чөнки әсәрне язырга була. Әгәр дә ул куелмый икән, аны беркем дә белмәячәк. Аны халыкка итеп җиткерүче ул сез. 90 елның сезоны барачак әле 2нче елны да. Шул сезонның где-то апрель айларындамы фестиваль шикелле. Әйбер ясарга һәм күрсәтергә бөтен халыкка нинди әсәрләре бар Кәрим Тинчуринның, һәм ниндиләре сәхнәгә куелган. Аның әле берничә әсәре бар, сәхнәгә куелмаган әсәрләре, ләкин без аны ул аклыкны бетерербез дип торам. Ул әсәрләрендә аның ничек тә булса сәхнәгә күтәрергә кирәк. Соңгы елларда Кәрим Тинчурин театрында драматургның назлы кияү сүнгән йолдызлар, хан кызы турындык әсәрләре бара. Узган сезонны Кәрим Тинчуринның Җилкәнсезләр спектакле премьерасы белән төгәлләделәр. 90-нчы юбилей сезонында 5 яңа спектакль куярга ниятлиләр. Хәзерге вакытта инде без Олы буын белән Ай былбылым дигән спектакльгә әзерләнәбез. Ул октябрьнең ахырында булачак инде. Тагын яшьләр өчен дә премьера чыгачак инде. Мәктәп өчен дә инде бер пьеса әзерлибез хәзер. Кәрим Тинчурин рухына дуга кылганнан соң татар җәмәгатьчелеге Тинчурин паркына кузгалды. Анда драматургның бюстына чәчәк куйдылар. 90-нчы сезон, 90-нчы ел бу бик зур вакыт арасы. Монда инде бар нәрсәдә, күп нәрсәләрдә эшләнгән, куелган, каралган һәм менә мин 34-нчы сезонымны шушы театрда эшләп китүем белән горурланып, бүген шатланып, Кәрим абыебызның истәлекләренә чәчәкләр куеп, гөр килеп без бүген йөрибез. Илдар абый Юзеф бит әйтеп калдырган бер шигырендә: "Син һәр вакыт юлда халык белән, шуңа күрә сине халык яратты. Халык безне ярата, Аллага шөкер. Хәзер инде без менә шәһәребезнең уртасында рәхәтләнеп менә дигән бинабызда, шул бинадан башланып киткән бит инде безнең тарихыбыз. Шул бинабызга без кире кайттык." Моннан 90 ел элек 1933 елның 6 ноябрендә Питрәч районы Шәле авылында театрның беренче спектакле куела. Ул да булса Кавы Нәҗми белән Кәрим Тинчурин тарафыннан язылган Булат бабай семьясы спектакле. Аннан соң инде күпме сулар аккан, театрга да бик күпне кичерергә туры килә. Алар юл газапларында күрәләр, анысы күчмә театр вакытында була. Һәм инде 1988 елда театрга Кәрим Тинчурин исеме бирелә. Тинчурин театрының тарихы күп кенә танылган шәхесләр белән дә бәйле. Алар арасында Гөлсем Болгарская, Сәйит Шакуров, Кәшифә Тумашева, Дамир Сиражиев кебек данлыклы артистлар, режиссерлар, җитәкчеләр. Театрның юбилеена багышланган чаралар 1 октябрьдән башланып китәчәк. Ә инде 6 ноябрьдә 90 ел элек беренче спектакль куелган көнне зур концерт көтелә. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Курьянов, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә. Җидепулат шәһәрендә гомер итүче милләттәшебез Ләмига Әтһәм кызы Насырова. Сугышның да жуан уртасында булдым. Җитемчелекне дә күрдем, әшлекне дә күрдем, жалаңашлыкны да күрдем. Берәүне дә рәнҗемәдек. Тапшыруыбызның архивын барлауны дәвам итәбез. Татарлар фондыннан сәхифәсе. Сыер ите, суган һәм шпинат. Кайчандыр Япониядә яшәгән милләттәшләребез бәлешне нәкъ менә шулай әзерли торган булганнар. Җидепулат шәһәрендә гомер итүче милләттәшебез Ләмига Әтһәм кызы Насырова үзенең 90 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Ул Җидепулат өлкәсенең Бескарагай районы Башкүл авылында туган. Педагогик белем алгач, 30 елга якын туган авылында казак телен укыта. Ә бүген инде ул оныкларының балаларын тәрбияли. Ләмига Насырова да кунакта безнең хәбәрче Әдилә Төхбәтова булып кайтты.
Ләмига Адгам кызы бөтен гомерен балаларны укытуга һәм тәрбияләүгә багышлый. Тормыш иптәше белән 3 бала, 8 онык һәм 4 онык баласын тәрбияләп үстергәннәр. Менә 4нче буын инде бездән таралып жата, Аллага шөкер. Ошы балаларымның Алла миңа кызыгын күрсәтсен, ошыларны күреп куанам, ошыларга мәз булам. Уларның бәхтен бирсен. Шуларның ортасында үземдә шуларның куанычын күреп кенә яшәүгә Алла насыйп итсен дип телим. Хөрмәтле Ләмига Адгам кызы, Татарстан Республикасының Казакстан Республикасындагы тулы хокуклы вәкиллеге һәм шәхсән үземнең исемнән сезне 90 яшьлек юбилеегыз белән ихлас тәбрик итәм. Ошындай яшькә җитеп, сезләрнең сыйлаганыгызның аркасында, халыкның аркасында яшәп ятам. Казакстаным гөлләнә бирсен, яши бирсен. Ләмига аби 1933 елның августында Башкүл авылында туган. 30 ел дәвамында казак теле укытучы булып эшли. Хәзер ул лаеклы ялда. Бүгенге көнгә кадәр барлык шәкертләренең исемнәрен хәтерли. Үз яшьлеге һәм туган авылы турында хәтере белән яши. Аның борынгы ата-бабалары Казаннан күчеп Казакстанда Башкүл авылына нигез салганнар. 1нче сыйныфка җирле мәктәпкә ул 8 яшендә укырга керә. Шул ук 1941 елда аның әтисен фронтка җибәрәләр. Сталинград янындагы сугышта ул хәбәрсез югалган. 41 жылы әти сугышка киткәндә мин 8 яшымда калдым, абыем 12 яшымда калды. 12 яшында калды. Шуннан кейін бик кыйынчылыкны күрдек без. Эштә булдык, жалаңаш та булдык. Бәхетсезлек инде, җитемлекне дә күрдек. Шул әнинең аркасында дигәндәй ипләп үстек инде. Аннан җитеп кичкенә укуга бардык. Менә безнең бала чакларыбыз, менә әтинең шул энесе Кадир дигәннең кызы, хәзер ул юк бу дөньяда. Менә минең абыем менә киләсе җылы 24 январда 95 яшен тутыра. Менә минең спортка катышып жүргән вакытым, менә укуда жүргәндә. Нинди спорт белән шөгыльләндегез? Мин инде йөгерүдә дә булдым, баскетболда уйнадым, волейболда уйнадым, укуда жүргәндә бернә дә катыштым балапан. Әңгәмә барышында Ләмига аби аның кебек яхшы хәтерне ничек сакларга кирәклеге турында уртаклашты. Мин инде балам яшь вакытымда таза тамак ашадым авылда. Тәттәмер, кузгалак, жуа, җәяү күп жүрдем балам. Заимкада турдык, заимкада 7 шақырым жерінде жалан аяқ жүріп, сыйыр буы казганчы суыкта жүрәбез. Ләмига Насырова һәр вакыт зур игелек һәм җылылык белән килгән кунакларны каршы ала һәм әлбәттә үзенең тормыш тәҗрибәсенә таянып, яшь буынга дөрес киңәшләр бирергә тырыша. Мин инде кыйынчылыкларны күрдем, сугышның да жуан ортасында булдым. Җитемчелекне дә күрдем, әшлекне дә күрдем, жалаңашлыкны да күрдем. Берәүне дә рәнҗемәдек. Алланың аркасында укуны бетереп, ил катарлы хезмәт эшләдем. Балалар тәрбияләдем, Аллага шөкер. Яшьләргә диннәренә саулык телим, бәхетле булсыннар, җылтыныш булсын, минем яшемне бирсен. Без дә Ләмига Адгам кызына исәнлек, саулык, бәхетле озын гомер телибез. Әдилә Тухбатова, Барҗан Кажаканов, Татарлар, Җидебулат шәһәре, Казакстан. Татарлар тапшыруы архивын барлый. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, инде белгәнегезчә, Татарлар программасы 2012 елдан көн сайын эфирга чыга. Шул вакыт эчендә без бик күп илләр гиздек. Кайбер хезмәттәшләребезнең үз язмышлары да үзгәреш кичерде. Тик архивта сакланган бай материалны сезнең хозурга кабат тәкъдим итәргә уйладык. Тапшыруыбызны Татарлар фондыннан дигән сәхифәбез белән дәвам итәбез. Сыйыр ите, суган һәм шпинат. Кайчандыр Япониядә яшәгән милләттәшләребез бәлешне нәкъ менә шулай әзерли торган булганнар. Хәзер инде Төркиядә гомер итүче милләттәшләребез әлеге татар милли ризыгын да нәкъ менә шундый ук ысул белән әзерли. Искиткеч тәмле. Без Рауил һәм Хаҗар агишларда кунакта. Хаҗар ханым әле һаман бәлешне шпинат кушып әзерли, чөнки сөекләре шулай ашарга күнеккән. Алар инде 51 ел бергә. Рауил агиш Токиода туып үссә, Хаҗар ханым Төркиянең Эски шәһир каласында дөньяга килә.
1950 елларда Япониядан Төркиягә күченгән агишлар гаиләсе яңа тормыш корып җибәргәннән соң, биредә инде күптән яшәгән татарлар белән элемтәгә керә. Равил абыйның әнисе актив кеше була. Улына татар кызын эзләргә дип Анкарадан Eskişehirгә юл тота. Һәм таба. Kildi Kürde kaynana. Sonra varıp Ravil'ini alıp kildi. Ravil bile kildiler, Kürttiler. Sonra Surarga kildiler. Bütün Tatar aşlarını bile peremeçinden tutup türlü belişler, nişik aytırga pilavlar, tıkmaşlar, salmalar, pilminler, bütün nerseni yasap bugüne kadar kildik. Агишлар Анкарада төпләнеп кала. Ике бала үстерәләр, Камил һәм Халенур. Уллары Камил иңелек гаскәр юлын сайлаган булса, хәзер инде университетта укыта. Кызлары Халенур исә күчемсез мөлкәт белән эш итә. Кызының исеме Идел. Менә бу фотосурәттән күренгәнчә, ул чыпчын татар кызы. Татарлык ул сыйфат билгесе һәм самимилек ди Халенур ханым. Şulay min mavi küzlü bulduğumda hem de yüzüm biraz değişik olduğu için Tatarım diye ayrıca eğitirgetileyim insanlar bilsin diye. Tatarım deyince de daha sempatik, daha böyle yakın hem daha iyi insan olduğumu anlıyorlar. Анкара җәмгыятендә зур ихтирам казанган әлеге матур татар гаиләсенә карап, бу кешеләргә кичерергә насыйп булган вакыйгаларга ышанып та булмый. Япониядә туып үскән Равил әфәнде Токиодагы татар мәктәбенә йөри, аннары япон сыйныфына күчә, ахыр чиктә Сент-Джозеф колледжында укуын дәвам итә. Икенче Бөтендөнья сугышы елларын искә төшерергә яратмый ул. 1945 елда сугыш бетмәгән булса, күп дигәндә 3-4 айда ачлыктан үләсе идек ди Равил әфәнде. Атом бомбасы шартлаганын да ул яхшы хәтерли. 1945 yılının Ağustos'un 5'inde attılar ama biz artık Tokyo'da tügeliydik. Bizni çitki yerge alıp gittiler gibi ettiydim. Anda söyleştiler. Bir bomba atkanlar diye ondan sonra ikincisinde 5 gün sonra Nagasaki'ye attılar. Birisini Hiroşima'ga atkanlar idi. Хәзер инде Равил әфәнде дә, Хәҗәр ханым да лаеклы ялда. 2001 елда Татарстанга сәфәр кылганнар. Казан, Чаллы якларында булып кайтканнар. Ay dedim Kazan'da nide yürüdüm dedim. Halkını gördüm, yürüdüm. Taşlı oramlar, asfaltlı oramlar. Sanki anda mi yaşaganmın şekilli buldum dedim. Dedi kan tarta dip ettiler. 3 bıçmak aşağıda Kazan'da yasadılar. Гомерен автомобильләр төзәтүгә багышлаган Равил абый актер да булып алырга өлгергән. Әле Япониядә яшәгәндә американнар ултырган җирдә фильм төшерә башлый. Озын буйлы чибәр егетне продюсерлар шундук күреп ала. Ул фото әле һаман гаилә альбомында кадерләп саклана. Ләкин 50нче елларда Японияны ташлап китеп, Төркиягә күченергә туры килә агишларга. Һәм ул бер дә үкенми. Yarıyalı Türkiye'ye kilgenmiz. Japonya'da kalsaydık mundi bir hayatım olmazdı. Раил Мөтбаев, Татарлар, Анкара. Тапшыруыбызны шагыйрь Рифат Сәләхнең шигыреннән өзек белән төгәллибез. Хөсетлеләр әйдә, кара кисен. Мин аларга ачу сакламыйм. Таркатырга теләүчеләр белсен, 1000 ел буе инде татар мин. Тапшыруыбыз тәмам, исән сау булыгыз.